Эфирде яңалыклар вакыты студияда Лейсан Галиева исәнмесез. Бүгінгі шығарылышының төп темалары. Ознакай укучылары экологик олимпиадада катнашты. Әлмәтнең Скоморошек театр студиясенә 30 ел. Бөгелмәдә танылган язучылар белән иҗади очрашу узды. Әлмәт районы башкарма комитетына узган традицион дүшәмбе киңәшмәсендә агросәнәгать комплексының агымдагы елның 9 айы нәтиҗәләре хакында фикер алыштылар. Төп доклад белән авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек идарәсе начальнигы Фәнис Шәрәфиев чыгыш ясады. Ул киләсе ел чәчү кампаниясе әзерлеге хакында сөйләде. Бүген авыл хуҗалыгы хезмәтчәннәре орлыклар фонды әзерләү белән мәшгуль. Ел дәвамында районда техника база ныгытылган. Татнефть компаниясе ярдәме белән хуҗалыкларга 17 трактор сатып алынган. Моннан тыш районда саклау урыннары һәм мелиорация системасы төзү белән шөгыльләнүче 3 авыл хуҗалыгы кооперативы эшли. Фәнис Шәрәфиев шулай ук районда ит һәм сөт җитештерүнең артуын билгеләп үтте. Ознакай районында игелекле эшләр үзе буйлап дип исемләнгән экологик олимпиада узды. Нишара Татнефть грантын тормышка ашыру кысаларында оештырылып, үзәктә балаларда табигатькә сак караш тәрбияләү тора. Теманы Эльмира Шәрифуллина дәвам итә. Татарстан Республикасы экологик һәм табигый ресурслар министрлыгы һәм Татнефть компаниясе ярдәме белән уза торган игелекле эшләр эзе буйлап эко-олимпиадасы Актүбә бистәсендә оешкан төстә башланып китте. Биредә 5-8 сыйныф укучылары һәм балалар бакчасында тәрбияләнүчеләр катнашында чисталык өмәсе узды. Чиста мирас эко-олимпиадасының максаты яшь буында табигатькә карата мәрхәмәт тәрбияләү һәм аны саклау буенча эшчәнлекне тагын да арттыру. В рамках экологического марафона ПАО «Татнефть» сегодня в поселке Актюбинский прошло квест-игра «Чисто мания». И коллектив ЦДТ развития для детей поселка провел квест-игру. Целью этой квест-игры было экологическое воспитание подрастающего поколения, формирование у него ответственного отношения к природе, к окружающей среде, к нашему поселку. Татнефть гранты ярдәмендә үткәрелә торган әлеге проект район мәктәпләре өчен зур матди ярдәм булып тора. Актүбәдә узган чарада укучылар әлеге проектның мөһимлеген аңлап, тирә-як мөхитне чистартуда җитди эш алып бардылар. Соңыннан өмәдә иң актив катнашучыларга рәхмәт хатлары тапшырылды. Игелекле эшләр эзе буйлап марафоны Азнакайның үзендә тәмамланып, 10 мәктәптән 100 укучы Кара елга ярын чүп-чардан арындырдылар. Марафон узды, әмма игелекле эшләр әле дәвам итә. Эльмира Шәрифуллина, Рөстәм Әкбаров, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Татарстан нефтенең 80, нефтчеләр башкаласы булган Әлмәткә 70 ел тулган агымдагы елда аеруча төбәгебезнең горурлыгы булган кешеләр турында сөйлисе килә. Шуларның берсе диплом яклаганнан соң уйлап табуга патент алган яшь егеттән югары дәрәҗәле белгеч. СССРның нефть чыгару сәнгате министрлыгының мактау билгесе ордены, күпсанлы медальләр һәм бүләкләр тапшырылган шәхес булып җитлеккән Хаҗи Вәлиев. Ярты гасырдан артык гомерен нефть тармагына багышланган Татнефтегаз переработка идарәсе ветераны. Искиткеч интеллектуал бу көннәрдә 90 яшен бәйрәм итә. Гомер бәйрәме белән аны Хаҗи Әхмәт улын районыбыз җитәкчелеге социаль яклау идарәсе начальнигы ветеринар советы рәисе тәбрикләде. Вәлиев Хаҗи Әхмәт улы 1933 елда Оренбург өлкәсе Абдуллина шәһәрендә 8нче бала булып дөньяга килә. Шунда укып белем ала. 1948 елның көзеннән Бугурусланда нефть промыслы техникумына укырга керә. 1951 елда практикага Яңа Кәшер тирәсендә урнашкан 67нче разведочный скважинаны борауларга җибәрәләр. Диплом алгач та ул Әлмәткә килеп төпләнә. 514нче скважинаны бораулап Туктар дигән авылда яши. Шады, бурение да нормально. Грамоталар алып, все нормально. Ondan soң ол кеттілер армияға. Армияда хезмәт еттім, полностью 3 ел. Қойттым, қоя барайын. Буренияға кірдім мен адам. Шулай эшләй башладым әбәткенә. Безнең герой Мәскәү нефть институтының нефть промыслы җиһазлары механикасы бүлегендә тәмамлап өлгерә. Как-то шулай килеп чыкты, дипломный проектны защиттем. Ул дипломный проект мен изобретениега керде. И мен аннан соң әле эшләдем институтта.
институтта оқыттым детали машин, нефтепромысловое оборудование и расчет и конструирование точных механизмов. Татнефть берләшмәсенең үзәк фәнни тикшеренү лабораториясе оешкач, Хоҗи Әхмәт улын конструкторлар төркеме җитәкчесе итеп эшкә чакыралар. Конструкторлык эшләнмәләре өчен хезмәт Кызыл байрагы ордены белән бүләкләнә. Соңрак Татнефтегаз переработка идарәсенә күчә. И шарада Лев Николаевич деген бергә укыган, ул ГИБДДда эшли. Хаджи Ахмедович, ты же механик, отличный. Давай переходи на завод, пускаем новый цех, нужен толковый механик. Живая работа. Потом давай. Биредә завод җитәкчесе һәм башка күп кенә хезмәткәрләр үзенең студентлары булып чыга. 7 ел партком сәркатибе булып эшли, яңа техника һәм технология буенча баш инженер урынбасары вазифаларын башкара. 88 елда лаеклы ялга чыга. Пенсию оформил, все. Мин уже свободный человек. Но все же попросили и сделали меня директором учебно-курсового комбината ГБЖ, газоперерабатывающего завода. Он да 6 ел эшләдем директором. И преподавал заодно. Ну, преподавание у меня было в крови. Лаеклы ялда килештә Хоҗи Әхмәт улы нефть институтында инженерлар үзәгендә яшь буын хезмәткәрләре белән тәҗрибә уртаклаша. Соңгы 19 елны ул ниһаять үзенә багышлый. Занимаюсь и книгами, и сам читаю там. Я всегда делаю зарядку. Всегда я выхожу на прогулку. Утром я обязательно 5-6 километров пройду. Сделаю зарядочку как следует. Приду, еще одну сделаю зарядочку. Ну, чтобы тонус был. Бөгелмәнең үзәк китапханәсендә язучы, шагыйрь, галим, тәрҗемәче Ленар Шәйхов һәм аның тормыш иптәше, язучы, журналист, драматург Айсылу Имамиева белән иҗади очрашу булды. Очрашуга шәһәрнең татар зыялылары килгән иде. Тулырак Айгөл Шәрәфиева сөйләр. Тормыш юлы, очрашу, кавышу мизгелләре. Бөгелмәлеләр белән очрашуны шагыйрь, галим Ленар Шәйх һәм аның тормыш иптәше драматург Айсылу Имамиевалар үзләре белән таныштырудан башлап җибәрде. Аларның иҗат юллары да бик кызыклы. Ленар Шәйх каләм тирбәтүне мәктәптә үк башлаган. Аннары төрле басмаларда мөхәррир булып эшләгән. Тормыш иптәше Айсылу Бөгелмә районы Татар Димскәй авылыннан. Бөгелмәлеләр бу очрашуны көтеп алган. Бу очрашу безнең бик көтелгән очрашу. Һәм ниһаять менә аның вакыты табылып, безгә ул үзенең очрашу бүләген тапшырырга булды. Бу очрашу татар кешеләренә гомумән Бөгелмә шәһәре, Бөгелмә районы татарлары өчен бик зур бер бүләк дип уйлыйм. Чөнки безгә Казаннан, үзебезнең республика башкаласыннан килүче язучыларыбыз бик сирәк. Очрашуга Баулы делегациясе да килгән. Бу Баулы халык театры җитәкчесе режиссер Сәгыйть Әхмәтҗанов, Саҗидә Әхмәтҗанова, баянчы Зәйтүн Муллаяновлар. Алар үзләренең моңлы тавышлары белән кичәне тагында ямьләндереп җибәрде. Ленар Шәйх сүзләренә язылган җырларны башкарды. Танышудан башланган очрашу бик файдалы әңгәмәгә әверелде. Сәгать ярым барган чарада Ленар Шәйхка һәркем үзенең кызыксындырган сорауларны бирә алды. Айгөл Шәрәфиева, Зирәк Сәйдкулов, Яңалыклар вакыты, Улуча Әлмәт телекомпаниясе. Ширмешән районы Яңа Әлмәле авылында Ак Хәтер бакчасына нигез салдылар. Алма бакчасын торгызу Бөек Ватан сугышы ветераны Рамазан Туманов истәлегенә багышланды. Бу тракт пункт Чуаш шагыйре, тәрҗемәче һәм драматург, педагог, журналист, СССРның язучылар берлеге әгъзасы. Чуаш Республикасының халык шагыйре Порфирий Афанасьевның туган авылы. Бердә аның музее да урнашкан. Бакча әлеге музей янында урнаштырылды. Алма агачыннан торган аллеяны авылның күренекле шәхесләренә һәм хәрби бурычларын үтәгәндә һәлак булган якташларына да багышладылар. Чарада район башлыгы Рамиль Айбатов, Рамазан Тумановның оныгы Татарстанның атказанган сәнгать эшлеклесе Дмитрий Туманов, генерал-майор Анатолий Молостовов, язучының туганнары, якташлары һәм авылдашлары катнашты. Талантлы булып туыгына җитми, андыйларны үстерергә дә кирәк. Калабызда шөкер бу юнәлештә барлык шартлар тудырылган. Әлмәтнең балалар һәм яшь үсмерләр иҗаты үзәгендә Скоморошек театр студиясе менә инде 30 ел үз эшчәнлеген алып бара. Узган елларда театр сәнгатенә гашыйк бер төркем балалар һәм олылар бу күркәм датаны билгеләп үтте.
Скоморошек театр студиясына 1993 елның 3 октябрьнә нигез салына. Аны педагог Юлия Ладыгина башлап җибәрә һәм шул дәвердә өзлексез алып та бара. На самое первое мое занятие пришли 3 человечка. Я даже имена их помню. Саша, Алена и Олег. 3 баладан башланган студия әкренләп үсә, 2 атнадан алар 17 булалар. Алга таба тагында яшәяләр. Шулай итеп, 30 ел эчендә студия 18 чыгарылыш тәрбияли. Бу сәнгать дөньясына гашык йөзләгән кеше дигән сүз. Бәйрәмдә инде үзләре әти-әни булып, балаларын кабат бирегә алып килгән әлмәтлеләр дә катнашты. Һәрбере истәлекле бүләкләр белән китте. Я хочу вам подарить билет в детство. То есть я всегда рада, если вы приходите в наш театр. Приходите поностальгировать. Бүгенге укучылар да өлкән абыйлары кебек үзләре сценарий яза, үзләре спектакль чыгара, декорацияләр ясый, калабызда узган чараларда актив катнаша. 30 еллык бәйрәм чарасын да алар бергәләп әзерләгән. Скоморошек юбилей белән балалар яшүсмерләр иҗат үзәгенең төрле юнәлешләрендә үсүче күп кенә талантлы егет-кызлары да котлады. Әмма тәбрикләрне иң зур әлбәттә инде иң нәни катнашучыларны кабулда. Рәдифә Нугманова, Диана Юдина, Рафаэль Сафин, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Ознакай районында әтиләр көненә багышланган спорт бәйгеләре оештырылды. Шәһәрнең 2-нче мәктәп базасында өстәл теннисы буенча район башлыгы кубогына турнир узды. Тау яшьләр үзәгендә заманча һәм кызыклы спорт фиджитал футбол турниры үтте. Бу хакта тулырак Эльмира Шәрифуллина сюжетында. Заманча, кызыклы, үзенчәлекле. Фиджитал футбол бик күпләр яраткан спорт уенының яңа форматы. Ул интерактив футбол һәм футзалны берләштерә. Башта уенчылар FIFA виртуаль уенда, ә аннары чын мәйданчыкта көч сынаштылар. Голлар суммаланды. Бу чара әтиләр көненә багышлап үткәрелә. Биредә 5 гаилә катнаша. Кызлар һәм малайлар әтиләре белән. Хәзерге вакытта ярышлар бара. Уен шарты буенча һәр команда составында 2 кеше катнашты. Уен вакыты 4 минутны тәшкил итте. Өстәл теннисы буенча узган ярышларда 3 яшь категориясендәге ир-атлар ярышты. 18 яшьтән 45 яшькә кадәр, 46 яшьтән 60 яшькә кадәр, 61 яшьтән өлкәнрәкләр. Ярышларны Азнакайның физкультура һәм спорт идарәсе начальнигы Рафис Миннеханов һәм өстәл теннисы буенча тренер Марат Сабуров ачтылар. Бүген безнең Азнакайда зур бәйрәм. Настольный теннис буенча күптән оештырган юк иде. На Кубок головы. Безнең инде теннислар бик яхшы. Алар инде шөгыльләнәләр. Аңгыру залларында, бүтән залларда, Чататау аренада. Икенче мәктәпнең спорт залында уздырылган ярышларда катнашучылар искиткеч спорт осталыкларын һәм тәвәккәллекләрен күрсәттеләр. Эльмира Шәрифуллина, Рөстәм Акбаров, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Бүгенге шулар иде. Милли Сәнгалиева һәм монтаж операторы Булат Усманов сезнең белән сау булашабыз. Исән сау булыгыз.